Қаланың бірден диспетчер хезмәтенә хужалары булып та иректә йөргән явыз эттәр турасында даими ялыулар килеп тора. Этләрдә хужалары бәйләнмәй һәм борындыкка йөртә. Бындай этләр кеше гомере өчен хәвеф тудыра. Хайванды асрау кагыйдәләрен тупас булган хужалар административ яуаплылыкка тартырылуы ихтималы. Кызганычка күрә, йорт хайваннары дусларының күбеһе дүрт аяклы дусларына чип куюның өстенлекләрен белеп йетмәй. Был сара хайванды идентификациялауның заманча ысулы. Европада мотлак булган чип кую безнең илдә дә популярлык яулый бара. Нашей организации. Безнең оешмала эттәргә һәм башка йорт хайвандарына чип кую хезмәте күрһәтелә. Был хезмәт түләүле, әмма артык кыйммәт түгел, 200 сумдан сак кына ашыурак тора. Бөтә йорт хайвандарына ла чип куелырга тиеш. Ул махсус бөтә хайвандар программасына беркетелеп, хайван хуҗаларына эт яки бесәйнең башка йорт хайвандарының кайда йөрүен белгертә. Ул программаны телефон аша кулланып була. Унда вакцинация турында ла белешмә күрһәтелә. Шулай ук хайвандың енесе, яше, тукымы хакында ла белешмә бар. Былтыр қалала 200-дән ашык эткә чип куелган һәм хайваннарның барыһы ла бөтә хайвандары бердәм базаһына индерелгән. Был база илебезнең барлык биләмәләрендә дә гамәлдә. Йорт хайвандарын мотлак идентификациялау күп төрле мәсьәләләрдә ыңгай хәл итә. Чиплы эт бесәйләре хужалары югалтһа да тиз таба. Дүрт аяклы дуслары кемгәлер зыян килтерә икәне, был да шунда ук ачыклана. Хайвандарды стерилизациялау аерым игътибар таләп итә. Бөтә дөнья хайваннарын яклау оешмасы мәгълүматлары буенча 6 елда стерилләнмәгән бесәйләрдән 420, эттәдән 67 мең көсөк туа. Шуңа күрә хайвандарды стерилизациялау хуҗаһыз эт бесәйләр санын кәметә. Фәруаз Рафиков, Руслан Көмешкулов, Ирдат Музафаров, Яңалыктар.